Исәнмесез? Сельхоз перепись бара, сезнең белән аралашсам ярыймы? Ярый, әйдә. Фәрит Исрафилов авыл хуҗалыгындагы исәп алу белән яхшы таныш. 2016 елда килеп, бакчасында күпме җиләк-җимеш үсүен теркәп киткәннәр. 5 ел эчендә берни үзгәрмәгән. Шул ук 8,5 сотый җирдә тир түгә йорт хуҗасы. Алма агачларыгыз бар? Алма агачлары 4, 2 груша бар. Авыл хуҗалыгы оешмалары, крестьян фермер хуҗалыклары, шәхси эшмәкәрләр мәгълүматны исәпкә алу кагазларын үзләре тутырып тапшырырга тиеш. Яки Татарстан статка мөрәҗәгать итәргә, исәпкә алучылар шәхси хуҗалыкларда эш алып барачак. Быелгы планшетлар белән безгә эшләү җиңелрәк, чөнки сораулар да кимеде. Аның программалары да җиңеләйде. Авыл хуҗалыгы исәбен алу хезмәткәрләрен ерактан ук танып була. Аларның эшләрендә менә шундый яшел алъяпкыч, яшел кепка, кулларында планшет һәм әлбәттә инде махсус таныклык булырга тиеш. Менә Гөлчәчәк белән Дора, минем моторымнар, минем кормилица. Ленар Мифтахов сөтле бикәләрен назлап кына тора. Хуҗалыгында 2 сыер, 5 үгез, 37 тавык бар. Бөтен эшен 8 сотый җирдә башкара. Хөкүмәт белергә тиеш. Нәрсә белән заниматься итә авыл кешесе. Нинди хайван тота, нихәтле терлекләр бар, ничек яши. Белгечләр исәпкә алуны республика агросәнәгатенең җентекләп ясалган рәсеме дип атый. Мондый анализ Татарстан авыл хуҗалыгына инвестицияләр җәлеп итәргә, продукциясенең сыйфатын арттырырга ярдәм итәчәк. Данную перепись разработали. Әлеге исәпкә алу нәтиҗәләре шәшү мәйданнарында булган үзгәрешләрне, хәзер авыл хуҗалыгын үстерү өчен нинди чаралар, халыкка нинди ярдәм кирәклеген күрсәтәчәк. Биектау районында гына да бер юлы 44 исәпкә алучы эшли. Аларның һәр кайсына 500-гә кадәр хуҗалыкны әйләнеп чыгарга туры киләчәк. Авыл хуҗалыгын исәпкә алу 1 ай дәвам итә, аның беренче нәтиҗәләре ел ахырына көтелә. Биектау районыннан Алия Хәйретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.